25 гыйнвар Россияда студентлар көнен билгеләп үтәләр. Югары уку йортында билем алучылар бәйрәмне ничек үткәрә? Бүгенге студент кем ул? Эфирда таянык тастапшыру студия Алмаз Гафиятов исәмсез. Біз бүгін студияда элеккеге студентларны һәм инде бүгенге студентларны җыйдык. Кагыйдәләр шундый ук, килешмәсәгез кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Беренче чиратта сезне әлеге студентлар көне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Тимурхан, кем ул бүгенге студент? Аның инде уртак җыеп ала торган образы бармы? Бүгінгі студент ол 21-ші ғасырның бик тиз алмашына тұрған вақиғаларға һәм шартларға ияләшергә тиеш бір шундай яшь кеше. Чөнки чынлап та айрыша инде менә соңгы еллар вақиғаларына күз салсак, югары уку йортында уку укыту процессына күп кенә үзгәрешләр кертелеп бара. Айрыша хәзер вакытта пандемия дәвамында уку читтән торып та шәхсән шул мәктәптән дә университетта уза. Һәм менә шул бөтен шартларда аларга ияләшеп, аларны гадәти итеп санап, үзеңнең иң беренче, иң зур максатка ирешергә кирәк. Ул әлбәттә белем алырга. Чөнки менә бирелгән икән бакалавр, гадәттә таралган битендә 4 ел, менә шул 4 ел дәвамында үзеңне билгеле бер белемнәр белән боятырга, билгеле бер күнекмәләргә өйрәнергә, һәм нәкъ менә шул 4 елны куллану бик мөһим. Һәм әлбәттә инде мин күбрәк шундый, бәлки укытучы ягыннан бирәк шундый теге улы кеше кебек әйтәм, әмма чынбарлыкта инде яшьлек һәм студентча ул иң кызык һәм иң күңелле чак. Үзебездә инде менә студентлар булып әйтәбез, һәм нәкъ бу чорда без күбрәк нәкъ шәхес җәмгыять белән аралаша торган, җәмгыять белән багланышлар төзи торган шәхес булып формалашабыз. Алар турында аерып сөйләшербез әле без. Әгәр студент тормышында тагын инде вакыйгалар булуын, студент булганда аңлашыла, беренчел белем алу дигән фикергә яши. Искәндәр абый, чыннан да вакыт узганнан соң беренчел менә максат булып торамы ул белем алу студент өчен. Әле монда ниндидер менә бу мөмкинлекләрне, теге шиксез, кырыйсыз, сиңа мөмкинлекләр ачыла бит инде төрле яклап. Шуларны файдаланып калырга кирәкме? Студент төшер ул ничектер, ул вакытта яшерәк бит әле син. Белем алып калырга кирәк икәнен уйламыйсың. Анысы икенче әйбер. Син менә шушы тормыш эчендә кайныйсың. Һәм ул тормыш сине нинди юлга алып кирип китәсе әле мәгълүм түгел. Ул сине дөрес юлдан алып кирип китәме, дөрес юлдан түгелме, анысы да булгалады тормышта. Шуңа күрә без студент вакытта студентның тормышы теге сессиядан сессияга хәтле бик күңелле уза. Менә шул сессия кабахат кенә әзрәк кенә тормышны ямсызлап җибәрә. Шул. Әйе. Әмма мин бер әйбер бүгенге студент дигән менә мин җавапны әле тыңлап утырдым. Ул теге сәясәт белгече буларак, аннан бик яхшы сәясәт белгече чыгачак, чөнки ул бу сорауга җавап бирмичә генә бирде. Бүгенге безнең заман студентлары белән менә Илфат абыегыз әле миннән дә бер 10 яшькә олырак, 12 яшькә. Әйеме? Шуңа күрә теге мин чагыштырып карыйм да бүгенге заман студенты, ике студент атасы буларак, инде берсе инде тәмамлаган кеше, студент атасы буларак әйтәм. Бүгенге көн студенты ул бераз безнеке белән, безнең чорныкы белән чагыштырганда, ул наданрак, китап тотып карамаганрак, бөтен әйберне интернеттан эзләп табып, тегенең ниндидер әсәрне укып чыкмыйчы, аның артында нәрсә язылган резюмесын гына карап чыга торганрак, әйеме? Килешәләр микән? Килешәсезме? Шундыйрак кеше, килешеп булмый инде мондый әйбер белән, әйеме? Менә бүгенге көн студентын мин шундый формада күрәм, әйеме? Нәрсә дип җавап бирәләр икән кызларга? Мин ничек иттереп рефератлар язылуын күрәм, ул интернеттан ничек иттереп йолкып чыгарылуын, әйеме? Мин бөтенесен күреп барам бит, минем күз алдымда уза. Әле ул минем офиска килеп, минем компьютердан эзләп табып, минем принтерда бастырып алып чыгып китүче студентлар бар. Бәлки сезгә шуны студентлар әйткәнде. Әгәр нәрсә дип җавап бирәсез? Бүгенге студенттың кыйммәтләре нинди аның? Кешесеннән студентыннан тора дип уйлыйм инде мин. Менә ул күчерүләрен, рефератларны сез әйтәсез. Ләкин мин үзем медицина өлкәсендә белем алам КФУда, һәм безнең анда күчереп барып кына булмый. Чөнки менә без 27 студент идек кергәндә, безнең калды 6 студент бар икән. Күчерүчеләр, кызык булмаганнар барсы да инде чыгып очты дигәндәй. Искәндәр белән мин килешеп бетмим. Наданлык ул вакытта да бар иде, һәм күчерүгә маташу ул вакытта да бар иде. Ул вакытта да хәйләләүләргә омтылу бар иде. Юк, күчерүгә маташу һәм хәйләлек ул әле наданлык дигән сүз түгел. Әлбәттә. Анысы осталык дигәнне аңлата иде. Чөнки мөмкинлекләр ул вакытта белән чагыштырганда
бүгенге мөмкинлекләр алар әлбәттә башкачарак. Бүген чөнки интернет киңлекләрендә үзеңә кирәкле рефератны табып алып була, ә безнең чорда табып булмыйдыр. Без казынып аны эшләргә мәҗбүр буладыр, чөнки стипендия аласы бар. Юк, монсы замана үзенчәлекләре бит аның. Әгәр дә аларның андай мөмкинлеге бар икән, нигә аннан файдаланмаска ди. Диләрә, син килешәсеңме? Шуннан да менә эшләр җиңеләйде кебекме? Менә бу уңайдан. Шул ук интернет керү белән ул бит вакытны да ала шул исәптән. Элек барыбер шөгыльләр дә күбрәк булган, шуңа бәлки интернет булмаган китапларны да күбрәк укыганнардыр. Ничек уйлыйсың? Хәзерге вакытта мөмкинлекләр күбрәк, һәм дә инде белем буенча алганда, хәзерге белем алу системасы бөтенләй башка, һәм инде ул глобальрак дип әйтик. Һәм дә аны белемне алыр өчен сиңа күбрәк ресурслар кирәк. Шуның өчен мин сезнең белән ризалаша алмыйм. Чөнки хәзерге белемне алыр өчен барлык ресурслар белән куллана белергә кирәк. Сез глобальрак дигәндә нәрсәне күздә тотасыз? Глобальрак дигәндә безнең заманда әйеме без өйрәнә идек милли әдәбиятыбызны, Русия әдәбиятын һәм дөнья әдәбиятын әйеме. Малай зиннә буенча рефератлар, экзаменнар бирәдер, Брежневның әсәрләрен өйрәнеп. Анысында анысы да бар иде, хәтта анысына хәтле. Без бөтенесен белә идек. Ә сез бүген дөнья классикасын ниләрдән? Мин бүгенге студентлар белән хәтта шушы өлкәдә укучы, әйтик шул ук журфак һәм татфак, әйеме филология студентлары белән утырам, әйеме синең укыганың бармы анда, мәсәлән, фәлән язучыны, тегән язучыны дип әйтәсең, әйеме, аларның күзләре түгәрәкләнә һәм юк, шул Искәндәр абый диләр, әйеме. Менә шушы әйберне, мин бары тик шушы әйберне генә ишетәм. Мәгълүматны кабул итүдә башка төрлерәк. Илфат әфәнде, сез Брежневның кем булуын гына сорамагыз инде бу очракта. Эшләр бәлки белеп тә бетермидер. Зөлфия, сез менә ничегрәк бәялисез бүгенге инде әлеге студентларның дип әйтик, бүгенге тормыштагы нидер вазифасын дип әйтик, максатларын, шул ук сессиядан куркалармы хәзерге студентлар? Әле хәзер бәяләү системасы да үзгәрде бит. Шул ук инде элеккеге мәсәлән 3-ле, 4-ле, 5-ле билгеләр түгел, гомумән да соннар да буталып бетәсең кебек. Менә ниндирәк хәзер әлеге студентлар? Менә хәзерге мөмкинлекләргә килгәндә инде барыбыз да әйтә, әйе рәхәт, без интернеттан күчерәбез дә алабыз, ләкин безнең шулай каршылык та килеп чыга, ул антиплагиат. Без күчереп кенә бер нәрсәне дә теге алдык та бирдек, андай әйбер була алмый, чөнки без антиплагиатны узарга тиеш, рефератмы ал, курс эшеме, кайбер укытучылар гади контроль эшләрендә дә тикшерә, хәтта антиплагиатка. Шуңа күрә моның да ниндидер авырлыклары бар, шундый куркыныч яклары. Мин инде мәктәптә укганда үземнең эшли укый торган студент булачагымны аңлыйдым. Шуңа күрә менә әгәр дә син сессиягә теге ой менә килеп җитә дип көтеп тормасаң, нишләрмен инде дип ул ничектер бары җиңелрәк уза. Менә мин инде 4нче курска җиттем. Һәм бу булыша ничектер, һәм укытучылар син укыган белгечлектә эшләгәч ничектер кайбер нәрсәгә күз дә юма, ләкин сессиялар вакытында теге автомат куярга да мөмкиннәр. Моны мин плюс дип саныйм, һәм шуңа күрә сессиягә да ничектер җиңел карасаң, ул җиңелрәк бара. Һәм менә шундыйрак системаның курбаннарыдыр ул бәлки. Илфат әфәнде, килешмисезме икән? Әллә килешәсезме? Шул ук бердәм дәүләт имтиханнарын кертү. Ул бит инде күп аралашкан бар, фикер йөрткән бар әлеге студияда да, әңгәмәләр барышында. Шул ук фикерләүне киметә ул һәм фикерләргә өйрәтми студентларны, абитуриентларны инде бу очракта. Киресенчә автоматлаштырган теге роботлар формасына кертә. Килешәм 100% килешәм. Бүгенге мәктәп шушы функциясын югалтты. Ул тест теге ятлауга күчеп калды, фантазия юк. Безнең шырда без эшлелек белмәсәк тә, укымасак та эшлелек, әгәр дә фантазияң эшләсә, эшлелек экзамен, имтихан биреп тапшырып чыгып буладыр. Чөнки анда сорау куйыладыр һәм аңа тагын берничә җөмлә языладыр, теге ярдәмче сораулар. Һәм шул сораулардан синең фантазияң эшләсә, укытучы апаны, абыйны алдалап чыгып китеп буладыр. Һәм уларны аңлый. Фикерләргә өйрәтә иде элеккеге белем бирү системасы. Ә бүген ЕГЭ бирергә өйрәтә, әйме? Менә шушы БДИ бирергә өйрәтү системасы. Шуңа күрә, әмма моның ике ягы бар, бер кызык ягы бар, әйме? Берсе начар булса, фикерләргә өйрәтмәсә, икенче яктан ул иң надан кешегә дә кайсыдыр югары уку йортына кереп укырга мөмкинлек бирә, югары белем дипломы алып чыгарга мөмкинлек бирә. Әгәр дә шушы БДИ системасы булмаса, моның хәтле вузлар теге үрчемәс иде, һәм студентлар аның хәтле күп булмас иде. Бу менә шушы ягы бар аның. Система ЕГЭ бирергә өйрәтсә, мөгаллим бар, һәм нәкъ менә шул мөгаллим укытучы ярдәмендә укучылар, кеше һәм
шәхес булырга өйрәтә. Хәтта инде күп кенә инде әлбәттә төрле мисаллар да китергә мөмкин. Начар укытучылар да бар да. Әмма укучыларын да бөтенесе идеаль түгел бит. Инде студентларын да бөтенесе идеаль түгел. Һәм шул укытучыларга килгәндә минем өчен һәм минемчә монда мин белән басып тора торган яшьтәшләрем дә һәм безнең улы буын вәкилләре дә килешәчәктер. Укытучыдан да бик күп тора. Мәсәлән, мин үземне шәхес булып үсештә, үземнең укудан кала, тагын нидер потенциалны ачуда зур роль ул укытучы уйнаган. Һәм нәкъ менә шул үзеңне укудан кала, тагын нидер җәмәгатьтә дә үзеңне ачыклау, монда мин Зөлфия сүзләренә, фикерләренә кушыласым килә. Син университетта укыганда бары тик уку белән дә шөгыльләнмәссең. Син үзең эшли башлыйсың. Мәсәлән, үзем дә инде мин Яшел Үзәндә яши торган җегет, көн сайын Казанга йөрим. Һәм әлбәттә инде үзем дә ир җегет буларак үземә нидер шөгыль эш кирәк икәнен аңлап, инде студент чактан беренче курстан ук эшкә керештем һәм берничә эштә эшләп, университетта укып, Аллаһка шөкер, зачетларны, имтиханнарны яхшы анда 4тән дә кичкенә аерым мәсьәлә. Моның турында сөйләшербез һәм шулай үз белгечлекләре буенча бүген укып бетерүчеләр эшлиме, юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, студентлар көне уңайыннан бүген студияга хәзерге һәм элекке студентларны җыйдык. Монда чыннан да бәхәс туа башлады. Менә бу бәлки буыннар арасындагы да мәсьәләдер, инде бу һәрвакыт булачак, электә булган, хәзер дә булачак. Менә бүгенге студентларның һәм укыту системасының өстенлекле яклары да аз түгел бит инде аның. Монда шул ук мөмкинлекләр ачыла дибез. Телләр өйрәнү ягыннан элек андый мөмкинлекләр юк иде, килешәсездер. Технологияләр ягыннан әлбәттә менә төрле һәр кайсыгызда бит инде төрле өлкәләрдә эшли шул. Медицина булсамы, архитектурамы, сәясәтме, элеккеге мөмкинлекләр белән чагыштырганда бүген җир белән күк арасы. Һәм инде бүген ниндер барыбер заманча белгечлекләрне тәрбияләп буладыр. Менә шул уңайдан, шулай ук менә медицина өлкәсендә һәрвакыт үзгәреп торамы тормыш һәм нәрсәгә яраклашырга кирәк шул ук югары уку йортларында да. Хәзерге мин элек медицина өлкәсендә ничек менә белем бирү барганын төгәл генә әйтә алмыйм. Мин яшь вакыттан, бәләкәй вакыттан ишетеп үстем, медицина өлкәсендә чын белем бирү бар, ләкин анда бары тик түләп, яисә танышларың аркылы гына кирип була дигәнне ишетеп үстем мин. Ләкин үз балаларың, үз белемнәрең белән дә кирип була, һәм мин шул фикердә торам, инде үземнән тора, әгәр дә син бирелеп укыйсың икән, сиңа бу профессия өчен анда шул икән, син теге укытучыдан да тормыйча, кешесеннән дә тормыйча, барыбер үз белемеңне алачаксың һәм үз юлыңны табачаксың. Менә монда да бит инде, әгәр дә син медицина өлкәсендә бер нәрсә белмисең икән, шул ук бердәм дәүләт имтиханы тестларын ятлап кына, син инде ниндер уңышларга ирешә алмыйсың дигән сүз. Менә шул ук студентлар үзләренең һөнәрләрен сайлаганда, моның турында уйлыйм, укып бетергәч, шуннан да мин үз һөнәрем буенча эшләрмен дип ничек уйлыйсыз? Үз һөнәрем буенча эшләү турында инде. Сайлау буенча сез бит инде аралашасыз шул ук үзегезнең төркемдәшләр белән дә, укып бетергәч тә инде ниндер планнар бардыр бит инде. Менә эшлиләрме, юкмы? Эшләячәкләрме дөресрәге? Үземнән әйтәсем килә инде. Хәзерге вакытта бик күп мөмкинлекләр ачыла безгә. Һәм без Татарстан яшьләре буларак, без һәрбер өлкәдә үзебезне тыеп карый алабыз һәм үземнән калганда мин әйтә алмыйм, төгәл профессия буенча мин китәчәкменме, юкмы. Аннан тыш, чөнки бик күп башка якларда миңа ачыла. Монсы да бар. Электә булган инде ул. Менә шул статистикага күз салсак, 2020 ел нәтиҗәләре буенча югары уку йортына малышларның 41% үз белгечлекләре буенча эшкә урнашмаган ди. Димәк, якынча 60% урнаша һәм бу бик зур саннар. Элегә ул саннар азрак булган. Менә нәрсәгә бәйле икән бу? Статистика гына, ансы статистика чынлыкта бик күпкә азраклар үз һөнәрләре буенча урнашалар. Без бит инде студентлар белән очрашабыз. Хәтта шул ук журфакта да кай вакытта утыралар, менә ничә анда 15-20 студент утыралар. Шуларның икесе өчесе генә без журфакта укыганнан соң журналистикада эшләячәкбез диләр. Калганнары әйтәләр, юк, без эшләмибез диләр. Аларга кирәк универсаль диплом. Чөнки журналистика дипломы, ул менә сәясәтче дипломы да, ул универсаль диплом. Әйеме? Аның белән бөтен җиргә дә барып керергә була, шуның өчен генә тырышалар. Шуңа күрә монда мин бу яхшы да түгел, начар да түгел. Бу студент үзенә генә бәйле түгел, минемчә. Бүгенге көндә вакансияләрне караган вакытта стажны сорыйлар.
тәҗрибәне сорыйлар. Ул студенттан тәҗрибә алсын. Безнең шырда мәҗбүри 3 ел эшләргә тиеши кеше билгеләнгән урында 3 ел эшләргә тиеши. Мин дә үз белгечлегем буенча эшләмәдем бит. Мин 2 генә ай укытып калдым мәктәптә һәм армиягә киттем дә, үзем сорап, мине калмакчылар, безгә калырга мөмкинлек бар. Үзем сорап армиягә киттем дә, армиягә кайткач инде менә шул журналистикага күчтем. Шуңа күрә ул вакытта да үз белгечлегем буенча эшләмәү бар иде. Ләкин ул вакытта үз белгечлегем буенча эш табу эшләргә тиеш идең син. Бүген инде ул студент, ул бала таныш-белеш эзләргә мәҗбүр, вакансия эш табарга аңа бик кыен. Хәзерге көн студентының, безнең заман студентына эшләп уку авыррак иде, андый мөмкинчелекләр юграк иде. Хәзерге заман студентының андый мөмкинлеге бар, ягъни ул укып бетергән вакытта инде күпмедер дәрәҗәдә, мәсәлән, кемдер архитекторлыкка укый икән, ул каядыр төзелеш компаниясында, ниндидер офиста нәрсәдер эш эшләгән. Тәҗрибә туплаган булырга мөмкин. Шулай ук менә журналистка, менә ул инде тапшыру алып бара. Укып бетергәч сине бит әле беркемдә киң кулай җыеп каршы алмый, монда синең инженер база булачак. Андый мөмкинлек бар. Диплом өчен укучылар күпме бүген? Менә бартик миңа безнең заманда да укыганда бар иде. Лектә булган инде ул түгел әйтәләр, алар яшереп тә тормый. Менә мин монда бартик диплом алыр өчен генә укырга кирдем дип. Андыйлар күпме бүген? Күбәйе, мәсәлән, безнең поток дип аталган неме? Безнең группада мәсәлән 12 кеше, безнең бар бездә да целевое направление буенча укыйбыз. Менә инде рус группалары, международная журналистика группалары, аларның бер 60 кешедән 10-сы миңа калса, максимум 10-сы белгечлек буенча китәчәк. Әле китә алачак бу юкмы? Безнең шырда, мәсәлән, безнең класстан 5-6 кеше генә югары уку йортына керде. Әйбәт укучы балалар да заводка киттеләр, училищеларга киттеләр, техникумнарга киттеләр. Югары уку йортына ул теге бөтен дөнья, бөтен балалар да югары уку йортына керергә тиеш дигән нәрсә юк иде. Ул соңгы вакытта икелегә эшлегә укыган баланы да акча түләп булса да, нидер укысын гына, дипломы гына булсын. Монда бик мөһим мәсьәләне күтәрдек бит әле без. Шул укып эшләрне берләштерү, актив тормышта катнашу. Тимерхан, син дә сөйли башлаган рекламага киткәнче менә моның турында. Бүген шул укытучылар тарафыннан мөнәсәбәт нинди? Бер-берсенә алар комачаулыймы, ярдәм итәме һәм әле монда шул инде белгечлекләрне һәм югары уку йортын аерып куярга кирәкме? Минем фикеремчә, бу мәсьәләдә иң мөһиме ничек студент үз алдында приоритетлар куячак. Һәм нәкъ шул приоритетлар белән ул үзе нинди ресурслар белән кулланачак. Ягъни куя икән ул иң беренчел үзенә мәсәлән уку түгел, мәсәлән эшләү. Әмма эшләү өчен ул уку белән барса тәртип булачагын икәнен белергә тиеш. Аның белән килешергә тиеш. Мәсәлән, димәк ул аның белеме җитә, димәк аның укытучылар белән элемтәсе яхшы. Алар имтиханнарга я шул сессияларга җиткәндә ул нидер мәсьәләләрне шише ала. Ягъни әзерләнепме, үзенең тәҗрибәсеннән, белемнәреннән чыгыпмы? Һәм әлбәттә моннан чыгып, әлбәттә моңа әйтәсем килә, хәзер вакытта минемчә университет ул нәкъ менә бу диплом бирә һәм бу юнәлеш буенча эшләргә куша дигән шикләрдән без чыгарга тиешбез. Чөнки университет мәктәп белән беррәттән, аның алдыннан да балалар бакчасы белән беррәттән, гомумән шәхеснең җәмгыятьтә яшәүгә өйрәтү бер тагын бер даирә. Һәм нәкъ менә шул даирә белән, мәсәлән, ул 4 ел укырга мөмкин, әмма менә укыйм мин мәсәлән хәзер сәясәт белгечне 3нче курста, 4нче курска күчәм һәм мәсәлән 2нче соңгы семестрда диплом языр алдыннан менә мин аңлармын. Бу минеке түгел икән. Менә 4 ел укыдым. Аны заянга да үткәрдем, былай гына үткәрдем. Укыныч эшендә түгел. Гомумән бу минеке түгел. Димәк, мин башка эшләгән эш, бәлки мин эшләгән эш шул нәкъ менә бу аңлауны миңа җитәргә. Кемдер киресенчә бит әле үзенең укуын түләр өчен дә эшкә урнашырга мәҗбүр булган. Шунысында мөмкин контрактлар бар. Син үз урыныңда укыйсың, Тимерхан. Син беләсеңме, бер күрше бакчасыннан кирип бер кирәкле җөмләне әйтү өчен күрше бакчасыннан кирип дитәсең, син сәясәтче генә бул, яме? Китә күрмә тагын. Искәндәр, син турда язачагыннар беренче биткә әлеге мәгълүматны. Кызлар, сездән дә сорыйсы килә, шуннан да бүген бит шундый универсаль студентлар шулай укый дип беләм. Алар инде үзләренең укуыннан тыш монда җәмәгать тормышы белән дә яшәйлек тә булган ул. Хәзер бит шул волонтерлык юнәлешләре дә активлашып бара. Менә мондый тормышта һәркем катнашамы? Әллә ул инде аерым элекеге кебек инде шул тормышта кайнаучылар гынамы? Ничек уйлыйсыз? Ул аерым процент инде укучылар буенча. Менә группадан алганда мин үзем
безнең группада мин бер үзем актив тормыш белән катнашам һәм төрле якларда төрле чаралар үткәрәм. Нәрсәләр ул? Менә ни дирәк чаралар? Кайларда катнашасыз? Һәм монда бит әле шунысы да мөһим. Кемдер теге түләүле чараларга бара, кемдер үзе теләп бушка йөри дип әйтик инде. Күңел ачу чарасы буларак кына бәйрәм кебек инде аның өчен һәр кайда йөрү. Хәзерге студентлар менә шул акча турында уйлыймы? Эшкә барганда кайдыр барганда инде. Ну, алар икегә бүленә. Дөресен генә әйткәндә, бар төрле студентлар. Күбрәк хәзерге вакытта без идея өчен эшлибез. Тәҗрибә өчен, тәҗрибә туплар өчен инде үзебез өчен. Акча алып эшләр өчен ул инде башка тәҗрибә булырга тиеш үзеңдә, һәм дә инде син алай көтеп тормыйлар эштә. Һәм менә бу авырлыклар турында да әйттек, шул пандемия, онлайн укуга күчүләр, кайбер югары уку йортлары инде бер узак вакыт дәвамында укытмыйча тордылар. Менә мондый белем алып чыгучы студентлар әле кайчан тәгәрләнәсе билгеле түгел. Югары белем алырга һәм алар да нәкъ менә шул ук тәҗрибәле дип әйтик инде белгечлекләргә укырга лаекмы сезнеңчә? Ничек уйлыйсыз? Мин үземнең өлкә турында сөйләп киткән. Бәлки кайбер профессияләрдә онлайн уку, заочно уку дигән әйберләр бик урынлы булса инде, медицина өлкәсендә бу бик зур проблема. Чөнки менә без әле күреп калдык, шын пациентларны, авыруларны безнең уку цикллар буенча бара, билгеле бер авыру, билгеле бер белгечлек, һәм без барабыз поликлиникага һәм карыйбыз, нәкъ менә авыруларда өйрәнәбез аны. Ә менә бездән кечерәк булган, бер курс түбән булган студентлар, алар бер тапкыр да әле пациентларны шыннат та менә авыру кешеләрне күргәннәре юк. Әле бу пандемия белән бәйле хәлләрдән соң бөтенләй профессиядан качмаслар ярый. Хәзер ансы да бар, ул курку ягы да бардыр. Зөлфия, син ничегрәк күрәсең? Мәсәлән, шул әгәр дә без инде киләчәкне күз алласак, студентлар тормышы менә Искәндәр белән Илфат абыйның мисалларын күрдең. Хәзер сезнең мисаллар, еллар узу белән студентлар үзгәрәме? Әллә вакыт үзгәреп, студентлар барыбер шул ук студентлар булып каламы? Студент булып кала инде ул миңа калса электә кем теләгән актив тормыш алып баргандыр инде ул. Кем инде теге уку дип кенә яшәгән, шул бишеләр өчен генә тырышкан. Мин үзем буенча әйткәндә, мин бишле артыннан бер кайчанда чапмадым да, мәктәптә дә, университетта да, чөнки, билгеләр миңа калса син белемеңне күрсәтми. Һәм кемдер стипендия өчен дә бишле өчен укый икән. Бу стипендия зур Минем стипендия юк, стипендия булса укырым, миндә юк, мин грант буенча укыйм. Стипендиялар күләме зурмы бүген? Билгегә карап, әгәр дә син бишлегә генә укыйсың икән, ничә сум түлиләр? 3,5 ялгышмасам. Бишлегә генә. Алыша актив тормыш алып барсаң, активистларга миллиардда хәзер. Бишлегә генә укырга кирәк. 3нче курстан соң аннары стипендия күтәрелә инде. Активист булсаң, сиңа күбрәк. Без 40 сум стипендия аладык. Ул безгә рәхәтләнеп җитә иде. Монда чагыштырырга кирәктер, нәрсәләр алып була ул бәягә. Шуннан чамалап әйтеп буладыр. Хәзерге студентларның тагын бер яхшы ягы бар. Алар безнең студентларына караганда аеграк. Ансы да бар, бик мөһим мәсьәләләрнең берсе. Ике буын вәкиленнән таянытасын сорыйсы килә. Искәндәр әфәнде, башта сез студентларның менә бүгенге тормышын бәяләгән нәрсә таянытасы булып тора икән. Бүгенге тормышын бәяләгәндә аларны кызыксындыру, белем алуга кызыксындыру таяну ноктасы булырга тиеш, диплом алуга түгел. Шуңа күрә чынлап белем биреп, университет бетергән кеше белән мин рәхәтләнеп, теләсә нәрсә турында, әдәбият, фәлсәфә һәм башка әйберләр турында, сәнгать, мәдәният, бөтен әйбер турында да сөйләшергә тиеш. Ә мин алар белән бүген нәрсә турында сөйләшәсен белмим, чөнки алар бер нәрсә дә белми. Бүгенге көндә шундыйлар. Һәм каршы як Тимерхан, син ничек уйлыйсың? Менә шунда да бүгенге студентның әгәр дә без образын сурәтлибез икән, менә аның шулай тормышын бәяләүдә нәрсә таянытасы булып тора. Ну, таянытасы әлбәттә инде иң беренчедән Искәндәр абыйга әңгәмәдәш булды, студент безгә кирәк хәзер. Һәм икенчедән университет уку елларын искә алып, гомумән менә шул еллар дәвамында үзеңне тормышында һәм җәмгыятьтә нинди рольдә күрәчәген аңлау. Чөнки кызганыч ки төрле этапларда кемдер бәлки мәктәптә дә аңлый, кемдер аны университетны да бетергәч аңламый. Әмма иң мөһиме менә шул күрсәткечкә җитү һәм инде әлбәттә инде үзең өчен үзең канәгать булырлык һәм синең якыннарың һәм канәгать булырлык һәм син иң мөһиме үзеңнең кыйммәтләреңә тугры булып калу, минемчә бу таянуу ноктасы булыр. Һәр кеше тормышында студент еллары аерым урын алып торадыр инде ул. Элеккеге студентларны, хәзерге һәм булачак студентларны әлеге бәйрәм белән котлап саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.